Аппак карларга теренеп, бүген яңа кулаткага да матур яшьлек таңы белән бәйрәм килә. Ул да булса милләттәшебез Җәбиев Кәмран Илшат улына 30 яшь тула. Шушы күркәм юбилее белән котлап, аңа якыннары матур бәйрәм иртәсе хәзерләргә булганнар. Беренчеләрдән булып, әнисе Миннегөл Сибгатовна, апасы Эльвира Илшадовна, племянницасы Малика, племяннигы Малик йөрәк төрләреннән чыккан җылы теләкләрен ирештерәләр. Сөекле улым, син тугач кулга алып, менә ул минем бәхет, төпчегем, картлык көнемдә булачак таянышым, ярдәмчем дип сөя-сөя дуга кылган идем. Син тәртипле бала булып үстең. Бер кайчан да синең өчен безнең йөзебез кызармады. Син тырыш, булмаганын табып, барына бәрәкәт дип бик матур гомер итәсең. Киләчәктә дә авырлыклар алдында синең кулларың төшмәсен, башларың иелмәсен. Без якыннарыңа шулай ярдәмче булып яшә, улым. Без сине бик нык яратабыз һәм гел сагынып яшибез. Татлы улым, ышанычлы кыям, сиңа бүген 30 яшь тула. Бу вакытта бар ир-атлар әле иң матур чагында бит була. Барысы да хәлдән килә диеп, тыела бу вакыт, балакай. Ләкин сиңа саулыгыңны саклап, сау бул әзрәк диеп калабыз. Яраткан хатының янәшәңдә, балаларың исән булсыннар. Мул табыннар артына якыныбыз, бары тик шын дуслар тулсыннар. Минем энемнең эчке җылылыгы тышкы матурлыгына тиң, дип дәвам итә хатны апагыз Эльвира Илшадовна. Без аның саф күңеленә, елмаючан йөзенә, тыйнаклыгына, һәрберебезгә игътибарлы булуына сокланабыз. Кадерле энем, абыебыз, ничек тиз вакыт үткән. Әле кичә генә кебек без бала чакта уйнап көлеп йөрдек. Ә бүген исә һәр кайсыбызның үз гаиләсе бар инде, үз мәшәкатьләре. Әмма мин беләм, тагын әле бик күп еллар үтсә дә, без бер-беребезгә иң якын туган кардәшләр булып калачакбыз. Бүген синең шундый якты бәйрәмең. Шын күңелдән котлыйбыз һәм сине бик-бик яратабыз. Без сиңа туган көнеңдә киләчәгеңнең бүгенгедән дә матурырак, бүгенгедән дә бәхетлерәк булуын телибез. Язмыш сиңа бары тик игелекле, изгелекле язлар гына бүләк итсен. Бәхетең мул, саф, самими булсын, гел елмаеп яшә. Нәселебез дәвамчысы, яраткан газиз энем. Алда килгән картлыгымда булырсың син уң кулым. Еракларда яшисең шул, күзен күреп туя алмый, сагынулардан йөрәк әрни, сагышларны тыя алмый. Ниләр телик бәйрәмеңә, әле яшьлегең язы, артсын иде сәгать сайын мәхәббәтеңнең назы. Саулыгыңнан аермыйча, бәхеткә төренеп яшә, якыннарың һәр чак булсын синең белән янәшә. Хөрмәтле Кәмран Илшадович, юбилеегыз мубарәк булсын. Якыннарыгызның сайлаган җырын тыңларга чакырабыз. Каршы алып, дугалар укый башлый. Изге Коръән аятләрен ул кайыма багышлый. Уймадасың исемдә, дәүләт әйләнәсендә. Улыма дуга теләкләр, йөрәгем кесәсендә. Улыккаем улыгыннан, юлыңа булсын уңгына. Кайларда гына йөрсәң дә, исән генә булгына. Тәүфиклы бул, акыллы бул, диеп сиңа көч бирәм. Үземне дә бит әнием, шулай итеп үстергән. Уймадасың исемдә, дәүләт әйләнәсендә.
Гомерең бәхеттә үтәр. Синең бәхетле булуң, синең бәхетле булуң, миңа гомерләр өстәр. Уймадасың исемдә, тәүлек әйләнәсендә. Улыма дога теләкләр, улыма дога теләкләр, йөрәгем кесәсендә. Улыккаем улыгынам, юлыңа булсын уңгырына. Кайларда гына йөрсәң дә, кайларда гына йөрсәң дә, исән генә булгырына. Синең өчен гомерем буе дугаларда булырмын. Кайтуыңны көтә, кайтуыңны көтә, гел сагынып торырмын. Уймадасың исемдә, тәүлек әйләнәсендә. Улыма дога теләкләр, улыма дога теләкләр, йөрәгем кесәсендә. Улыккаем улыгынам, юлыңа булсын уңгырына. Кайларда гына йөрсәң дә, кайларда гына йөрсәң дә, исән генә булгырына. Кайларда гына йөрсәң дә, кайларда гына йөрсәң дә, исән генә булгырына. Улыккаем улыгына. Кәмран Илшат улы Джабиевны 30 яшьлек юбилейлы тантанасы белән чын күңелдән яраткан тормыш иптәше Эльнара, кызы Медина, улы Алим котлап, иң кайнар хисләрен җиткерәләр. Гомер агышында кеше сынала диләр. Әйе, чын ират итеп үстергән, сөекле Миннегөл әниемә рәхмәт сүзләре әйтүдән башлап китим бу язмамны. Миңа Ходай олы бүләк ясаган. Ышанычлы ир, балаларыма чын әти бүләк иткән. Гомер узу кыр аркылы үтү түгел. Кәмраным гаиләдә бердән-бер ул. Шунлыктан без төп йорттан чыгып китмәдек. Шөкер, барын да булдырдык. Өйне төзекләндердек, балалар тудырдык. Бер кайчан да мин башымны ватмадым. Кайдан алырбыз, кайдан табырбыз дип. Кәмранның яраткан сүзләре бар. Сау булыйк, калганын Ходай бирер. Шул сүзләргә мин дә күндем. Мин беләм, нинди генә киртәләр булса да, ышанычлы җилкәләр артында без. Шөкер, балаларыбыз үсеп килә. Мин ирем белән нык горурланам һәм бүген матур тормышым өчен рәхмәт укыйм. Синнән башка бер кемне дә ярата алмам инде. Кереп урнаштым йөрәккә, җибәрә алмам инде. Йөрәгемнең түрләрендә урынны алдың яулап. Һич бүтәнгә каратмыйсың, янымда минем һәр чак. Әкиятта булган кебек хис итәм мин үземне. Синең тылсымлы йөзеңнән ала алмыйм күземне. Тормыштан бәхет көтәмен, тик синең белән бергә. Йөрәгемдәге моңнарым агыла бөтен җиргә. Яратып яшәүләр рәхәт, яраткан кешең булса. Бар тирә-як чәчәк ата сандугач килеп кунса. Сандугач булып килеп кирдең син, язның алсу таңында. Синсез яшәп булмас инде, син бит минем җанымда. Кадерле тиебез. Без бала чактан ук ир кеше нинди булырга тиеш дигән төшенчәне сиңа карап аңлап үсәбез. Әйе, әтиебез безнең бер кайчанда мохтаҗлар яныннан, ярдәм кирәк булган кешеләр яныннан кулын сузмыйча үтми. Ул бик мәрхәмәтле, игелекле кеше. Эшне яратып башкара торган шәхес. Котлы булсын матур туган көнең. Әниебез белән озак еллар бәхеткә күмелеп гомер кичерегез. Без сине нык яратабыз. Рәхмәт әти, шундый булган өчен. Озак типсен синең йөрәгең. Бигрәкләрдә нык һәм олы бит ул. Газизәткә синең кирәгең. Саулык телик, ул бит иң зур байлык. Калганын үзең булдырдың. Шөкер Алла, нинди күркәм гаилә бу дөньяга әти тудырдың. Әниебез белән икәү бергә 100 яшьләргә кадәр яшәгез. Элеккечә татлы мәхәббәттә яшеннәрдәй алда яшнәгез. Кадерле Кәмран, яраткан хатыныгыз
һәм балаларыгыз махсус сезгә дип күркәм җыр бүләккә юлладылар. Әйдәгез, рәхәтләнеп тыңлыйк әле. Яңа көннәр туа сөенеп, шатлыкларга гына төренеп, син булганга тормыш күгемдә, бәхет балкый минем йөземдә. Бәдерлем, бәдерлем, язмышымның түрендә, якты йолдызым син гомергә. Бәдерлем, бәдерлем, яшигәл гелбергә, бәхет шатлыкка төренеп, сөйүп һәм сөелеп бу җирдә. Балаларым өчен зур рәхмәт, пар канатлы булу ирәхәт, бергә үтик тормыш юллары, озын гомер бирсен Ходаем. Бәдерлем, бәдерлем, язмышымның түрендә, якты йолдызым син гомергә. Бәдерлем, бәдерлем, яшигәл гелбергә, бәхет шатлыкка төренеп, сөйүп һәм сөелеп. Бәдерлем, бәдерлем, язмышымның түрендә, якты йолдызым син гомергә. Бәдерлем, бәдерлем, яшигәл гелбергә, бәхет шатлыкка төренеп, сөйүп һәм сөелеп бу җирдә. Бәдерлем, бәдерлем, язмышымның түрендә, якты йолдызым син гомергә. Бәдерлем, бәдерлем, яшигәл гелбергә, бәхет шатлыкка төренеп, сөйүп һәм сөелеп. Бәдерлем, бәдерлем, язмышымның түрендә, якты йолдызым син гомергә. Бәдерлем, бәдерлем, яшигәл гелбергә, бәхет шатлыкка төренеп, сөйүп һәм сөелеп бу җирдә. Утыз яшьлек ул күркәм гомер бәйрәме. Шуның өчен бүген Кәмран Илшадович, Урта Терешка авылында гомер кичерүче кайнана-кайнатагыз Равил Бариевич һәм Лилия Рәисовна да читтә кала алмадылар. Махсус сезгә дип котлау хаты язганнар. Аларның теләкләренә шулай ук әбиегез Тәскирә Юсуповна, Тольятти шәһәреннән якыннарыгыз Гөлнара, тормыш иптәше Саша, балалары Марат һәм Денис, Сызрань шәһәреннән абыегыз Шәфик, тормыш иптәше Эльмира, балалары Алина һәм Динар да бик теләп кушылалар. Кәмраныбыз безнең яраткан кызыбыз, оныгыбыз, сеңлебезнең сөекле ире генә түгел. Ул әле безнең иң якын, иң ышанычлы улыбыз, туганыбыз да, дустыбыз да төсле. Без аның белән инде озак еллар бергә. Бүген инде без бик яхшы беләбез. Әллә нинди очракта да, авыр минутта, катлаулы хәлдә дә ул үзенең мәшәкатьләрен читкә куеп чабып килеп җилкәсен куяр, ярдәм итер, киңәшен бирер. Ул безгә дустыбыз да, якын туганыбыз да, бер туган энебез дә төсле. Һәм безнең өчен бу якын мөнәсәбәтебез бик кадерле нәрсә. Шуңа күрә безнең бүген бар гаиләбез үзебезгә нәрсә теләсәк, аңа да шуның теләкләрне телибез. Иң әһәмиятлесе саулык, сәламәтлек.
Бар гаиләгезгә бәхет һәм мәхәббәт. Киләчәктә дә гаиләгездәге җылылык, мәхәббәт тик арта барсын. Иминлек белән шатлык өстәлсен. Балаларыгыз сезне тик куандырып яшәсеннәр. Бар эшләрендә дә уңышлар телибез. Без шундый кияүгә тап булуыбызга бик шат. Әйе, күрешкәч безнең аралашу өчен сүзләр бетми. Гел синең кәеф күтәренке, гомердә әшәке сүз әйтеп күңел рәнҗетмисең. Әле ярый безгә шундый кияү насыйп булган. Кияүебезнең туган көне, гаиләбездә зур бәйрәм. Аңа теләкләр телибез, матур булган зур бәйләм. Кәмраныбыз егет сыман, дәртле, акыллы ир-ат. Котлыйбыз ихлас күңелдән без сине кабат-кабат. Теләгәндә сайлап куйдык иң изгесен теләкнең. Беләбез без, иң мөһиме каты саулык кирәкнең. Элнарабыз белән тигез тик матур гомер итегез. Алтын туйга икәүләшеп күгәрчендәй җитегез. Тормышыгыз сыкланырлык, горурланып яшибез. Әле ярый киявебез бар тормышыбызда дибез. Иманлы булсын киләчәк, гырләсен өй эшегез. Һәр чак яхшылыкка гына илтсен һәрбер эшегез. Кайнана кайнатагыз һәм бар якыннарыгызның теләкләренә рәхәтләнеп кушылабыз. Матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы гомерегез хәзер яңгыраячак җыр сыман матур булсын. Көн гомер бәйрәмең, сузды кулларың, җыелдык синең яныңа. Якын дусларың, ява котлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың. Үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Бүгенгедәй гел елмайсын, нурлы йөзләрең, бәхетләр сирпеп карасын һәр чак күзләрең. Туган көннәр кабатлансын, тагын да теләкләрне кабул итеп, ал сине барысында. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Үтә гомер